Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Ла тахлифу би абаикум. Ман халафа биллахи фальясдук, ва ман хулифа лаху биллахи фальярда, ва ман лам ярда биллахи фалайса миналлаһ." Әтиләрегез белән ант итмәгез. Аллаһ белән ант иткән кеше бары тик дөресен генә сөйләсен. Һәм кемгә Аллаһ белән ант итәләр икән, бу ант белән риза булсын. Ә Аллаһ белән канәгать булмаган кешенең Аллаһка катнашы юк. Беренче, әтиләрегез белән ант итмәгез диде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Әтиләр белән булсын, нәрсә белән булса да, Аллаһтан башка бер кем белән дә, бер нәрсә белән дә ант итәргә ярамый. Әти белән булсынмы, әни белән булсынмы, һәм башкасы белән, ипи белән булсынмы. Беренчесе, ант иткәндә бар тик Аллаһ белән итәргә кирәк. Һәм шулай Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Әгәр сиңа берәр кеше килеп Аллаһ белән ант итә икән, димәк, син аңа ышанырга тиеш. Ул сиңа үзенең хаклыгын җиткереп Аллаһ белән ант итә икән, син аңа ышанырга тиеш. Чөнки ул Аллаһ белән ант итте. Һәм син аның бу антыннан риза булырга тиеш." Һәм шулай Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Кем Аллаһ белән канәгать булмый, бу кешенең Аллаһка катнашы юк" диде. Кем Аллаһ белән канәгать булмый, ягъни менә син Аллаһ белән ант итәләр икән, син белән канәгать булырга тиеш. Һәм кем Аллаһ белән канәгать булмый, бу кешенең Аллаһка катнашы юк диде.